ekrandagi tekstni o'qib qarag'iz hali. Ya nishik? Aptirashda qoldingizmi? Qiyinliklar kelib chiqdimi? Bu jumlalar narsa turunda? Shuningdek, bu jumlalar disleksiya simulyatsiyasi. Ular siz har so'zni so'tib jiyib o'qirga etib tuzilgan. Disleksiyadan intiguvchilar uchun o'quv bekda shitanish. Disleksiya turunda eshitgach, ko'pchilik kishilar harflarni kelisincha ko'ru, masalan, ini, sakabak o'quv yoki sut so'zin tuz deb o'quv turunda o'ylaylar. Ammo shimbarliqda disleksiklar butun narsani da boshqalar kabi ko'ra. Disleksiya fonologik qiyinliklar orqasida borliqqa kela. Bu disleksiklar tilni bilmaudan yoki harfni durust ko'rmaudan tugul, uni durust qo'llana olmaudan intigadigan so'z. Masalan, siz boqsha degan so'zni eshitdingiz, ham sizga bu so'zdan b ovozini olib qo'yara qo'shdilardi. Nindi so'z kelib chiqdi? Oqsha. Lekin dislektik uchun buni ishlavi bek og'ir. Agarda dislektikka kontekstda bo'lmagan so'zni aytsalar, masalan, g'alamat. Anga so'zni o'qir uchun uni eshiklarga bo'lar kerak bo'lsa. G'alamat. So'zlarni tanib uchun ketgan ortiq ko'p vaqt dislektikka yashtashlari bilan bir ratdan o'qirga qilmoqchilar. Ular so'zlarni nechik eshitdilar shulay yozalar. Masalan, sagat so'zin SAGAT deb, ya bulut so'zin BOLOT deb. Ham bu ko'rinish bek yashashray. Bunday problemali kishilar soni biz o'ylagandan ko'pga zo'rroq. Har 5-chi kishi deyarli dislektik. Disleksiya har kishida turlicha bo'ladi. Qay bir kishida yengil darajadagi, qay birlarda uzoq davomli disleksiya bo'larga mumkin. Ул шулай ук нәселдән күчәргә мөмкин. Ешкына бер гаиләдә берсенең дөрес язмавын, икенчесенең шәй кебек гади сүзләрне дә хаталы итеп укуын күзәтергә була. Дислексия күп төрле һәм киң таралганга күрә, аның барлыкка килә сәбәбе тирәндәрәк ята. Дислексикларның баш мие телне ничек кабул итүенә игътибар итсәк, моны күрергә була. Нейротөрлелек идеясы буенча, һәрберебезнең баш мие башкарган эше һәм төзелеше буенча башкаларныкыннан аерылып тора. Шуңа күрә нормадан тайпылуның теләсә кайсы очрагында патологик бозылыш дип атарга һәм нормадан тайпылган һәр кешене дефектлы дип атарга ашыкмыйк. Дислексия кебек нейробиологик кимчелекләре булган кешеләр Пикассо, Мухаммад Али, Упи Голдберг, Стивен Спилберг, Шер һәм башка атаклы кешеләр кебек үк тормышта зур уңышларга ирешергә мөмкин. Димәк, дислектикның баш мие менә ничек эшләй? Баш мие 2 ярымшардан тора. Сол як ярымшар тел өчен һәм укый алу сәләте өчен җаваплы, ә уң як ярымшар киңлек фикерләве өчен җаваплы. Әмәртә тикшеренүләре дислектикларның баш миеләренең уң як ярымшарын һәм маңгай өлешен ешрак эшкә җиккәннәрен күрсәтте. Бу дислектикның уку процессы маңгай өлешендә акрынаерга һәм шуңа да күбрәк вакыт таләп итәргә мөмкин дигән сүз. Шушы нейробиологик кимчелек аркасында аларга уку читенрәк. Әмма алар төрле сизү органнарына тәэсир итә торган күнегүләр ясап, үзләренең баш мие эшчәнлеген һәм уку осталыкларын арттыра алалар. Бу күнегүләр сүзләрне кисәкләргә бүлеп, аларны иҗекләр һәм дөрес язу кагыйдәләре ярдәмендә аңларга өйрәтә. Шулай итеп, дислектикларның сул ярымшарлары үсеш ала һәм нәтиҗәдә уку осталыклары да үсә. Мондый күнегүләр бик нәтиҗәле, чөнки алар дислексияне һәр баш миенең үзенә генә хас үзенчәлекләренә буларак карый. Галимнәр һәр кешенең дә баш мие төрлечә эшләгәнен ассызыклыйлар. Һәм безнең тирәбездәге кешеләрне яхшырак аңлау өчен дөньяга аларның күзлегеннән генә карарга түгел, алар кебек уйларга да кирәк икәне турында искәртәләр. Тәрҗемә Розалия Шакирова, монтаж Олина Галиәхмәтова, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шаймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел.